Рәсәйдә пилотһыҙ осусы аппараттар менән идара итеүсе ирекле хәрби берәмектәр төҙөлә. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Пилотһыҙ осу аппараттарын үҙенсәлектәре, уларның мөһимлеге тураһында махсус хәрби операция ветераны Самат Бинсламов сөйләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ. Самат Рәлисович, һеҙҙең хәрби тәжрибәгеҙ ҙур ғына, байтаҡ ҡына йылдар һеҙ контракт төҙөп хеҙмәт иткәнһегеҙ. Ҡасан һеҙ тәүге тапҡыр ошо пилотһыҙ осоусы аппараттар менән беренсегә тап булдығыҙ? Таныша башладым, мин пенсияға чыкканчы, мин беренчедән военный пенсионер. Хезмәт иткән вакытны, дәүрне 2006 елдан башлап безнең гаскәрдә таныша башладылар беспилотный системалар белән. Ну, гаскәргә керәлмәде ул вакытны, ныклап көчләп керәлмәде. Аннары мин пенсияға чыкканнан соң добровольно киттем африканский кормоста хезмәт итәргә, Африкада. И Африкада без беспилотный системаларны куллана башладык разведывательный направлениедә безгә киләк буенча. Потому что үзегез аңлайсыз, пустыня бик нык зур, Сахара дигән Африкада, Ливия илендә. И бөтен ерне дә сразу күреп әйләнеп булмай, без ибәрә идек беспилотный системаларны карап әйләнеп кайтырга үтергә. Был булды 20 елда, тимәк. Аннары 22 елны мен СВОга добровольно киттем хезмәт итәргә. Шул вакытны безнең беспилотниклар бар иде. Ну, әзрәк иде ул вакытны башланганда. Безгә каршы кулландылар беспилотник күп итеп. Безгә бит үзегез беләсез, 50-дән артык ил көрәшә. И шуңа күрә ВСУ ягында беспилотниклар күп иде. Мин булдым штурмовик. Редут, добровольно Редут дигән подразделениедә. И безгә каршы нык кулландылар беспилотникларны, разведывательләрне 22-не башлаганда. Бик авыр булды. Алар безнең һәрбер кайда ятканны, кайда урнашканны, кайдан без наступлениегә башлаганны беләләр ялдан, и безгә каршы постоянно минометтан аталар иде. Ягъни һәрбер адымыгыз үз төбендәге һәм күренеп тора дошманга. Бик авыр булды, что безнең әзрәк иде беспилотниклар. Анан үзегез беләсез, менә хәзер уже 24 елдан башлап примерно күпләп куллана башладык. Менә 26 елдан башлап киләчәктә Алла бирсә еще да артачак. Без барыбыз да беләбез. Безнең глава Ради Хабиров әйтте битендә 50%-ка арттырабыз беспилотный системаларны гаскәргә диде. Дронификация дип атана ул булды, шулай дөресен әйткәндә. И шуңа күрә ул программа бара хәзер беспилотный операторларны укытырга, арттырырга. Беспилотник бит үзе генә очмый, аңа кирәк оператор. Һәм һез бу операторларда үзегезнең тәҗрибәгез белән уртаклашасыз, шулай бит республика. Менә шуны әйтеп китәсе килә, менә әле бүгенге көнне мин Башкирияның мобильный людской резервның начальник штабы полкның начальник штабы мен. Безнең полкта тоже внештатный подразделение хәзер бар, беспилотник буенча. И менә теләгән 2 егет бүген көнне мин озатамын Барс дигән подразделениегә, алар үзләре теләге белән добровольно баралар ярты елга хезмәткә, именно оператор булып, БПЛАның операторы булып. Аларга сразу алдан әйтте, аларны алып бара, уже анда хезмәт иткән иптәш, безнең Уфаның. Ул алдан әйтте, баргач та операторга 100 мең акча бирәләр подъемный. И ул әйтте, кәмендә 100 мең премия алалар алдан диләр алар. 100 мең был премия гына. Премия гына. Эш хакынан тыш. Эш хакы аларга 220 меңнән алып башлана. И 100 меңнән 250 меңгә хәтлем премия, потому что бүтән гаскәргә караганда беспилотный операторлар беспилотный система белән күп кенә техниканың битерәләр безнең душманның. И алар шуңа күрә күп хәтлем техниканы битерә, шул кадәр аларга премия бирәләр. Бuna үзегезнең тәҗрибәгездән мисалга һөйләп килтерә аласыз. Шул мәсәлән 20 елларда бер оператор күпме кешене алмаштыра ала. Аны әйтәләм әйе. Менә мин аны әйтәләм, минем авыр хезмәт булды. Хезмәт иттем спецназда, главное разведывательное управлениенең. И без атналар буе 3000-4000 биеклек тауларда йөридек. Бүтән менә кем анда әйтим, душманнар кайда качып ята, кайда аларның базалары. Без аларның битерергә тиешек менә Кавказда. Разведка. Разведка. Атна буе йөргән эшне бүгенге көнне
Biz атна бойы 15 кеше йөргән эшне менә күпне көч бетереп, күпне менә без йөргән юлларда миналар күп, боевиклар очрап безне бетергән может иде. Бүгенге көнне экипаж 4-5 кеше шул ук безнең атналык эшне берничә сәгатьтә эшләп башкаралар. И алар үзләренчә йөрмей, минага эләкмей, душманнарга үзләре бармай. Аларны күрә беспилотник күзе белән, объектив белән. Беспилотник юк ителһә, ул бөтен булган кирәкле информацияны тапшырып өлгерә. Шулай үзәккә. Ул бөтен онлайн форматта бөтен информацияны биреп бара. И аның хакы әйтик 500 меңнән алып күпнегә хәтлем булса да, ул жәл түгел, солдатны саклап калабыз. Менә шул системалар булган вакытны. Солдат бит кыйммәтрәк, син техника караганда. Әлбәттә, кеше гомере кыйммәт. Кеше гомере кыйммәт. Бына нимәләр кулланабыз бүгенге көндә пилотһыз осу аппараттарын? Һез әйттегез, разведкала кулланырга мөмкин. Разведкада кулланабыз. Анан соң кулланалар душманның солдатларын бетерү өчен менә белкис кенә беспилотниклар үзләренең өстендә аларның граната, төрле взрывчатка алып баралар. И очрагачта менә бүтән контакт белән окопта яткан солдатмы ул, техникамы, шуларны кыра. Алар көсте юк итеп өчен. Алар ошо проводный оптика буенча нәрсә кирәк проводный оптика, чтобы безнең операторның кайда утырганын белмәскә, аны бетермәскә. Шуңа оптика буенча барган аппаратның кем кулланганын берсе дә белмәй. Операторның кайдан идара иткәнен әлеге вакытта, димәк, яклана асыклап булмый, димәк, шулай. Тагыла нимәләр кулланып була? Аннан соң разведкалар бар, менә ошо торганнар, шу әйтик 300 метрдан алып 1 километрга хәтлем, 1 километрдан алып 5 километрга хәтлем и 5 километрдан югарыда бар шундый аппаратлар. Ну анда уже уку буенча әйтик, менә әлеге штурмовой беспилотникларга 2 атна уку, калганнарына 1 ярымнан алып югары. Менә минең бүген иртәгәсе юлга чыга торган 2 иптәшкә киләчәктә алар сойлаячак. Бар биткәч хезмәткә кайсы направлениедә калачаклар. Димәк, укыту мөмкин. Аларны әгәр мин компьютерда белмәем, мин программист түгелмен икән, бу һөнәрдә хайламаем дип утыру түгел, монда укыталар. Өйрәтәләр, добровольно барган кешеләрне барсын да өйрәтәләр. Кәмендә 2 атна. Анда баргач укыган вакытны дәвренә генә сине уже сойлыйлар. Кайда именно синең көчең куллана аласың. Шуңа күрә әлеге добровольцлар арасында возрастка карамыйлар. Ул возрастны карыйлар менә армиягә барган яшьләрне. Ну анда кирәк армиягә барганнар 35 яшькә хәтлем яшьләр күбесенчә кем кулланыла менә шул джойстик дип әйтәм уеннар, шулар беренче күбрәк тиз өйрәнә. Аларга кирәк беренче сәгать өйрәнү өчен. Әйтегез, һез менә әле разведкала штурмда кулланып була, дигән пилотһыз аппараттарын. Шул вакытта бит яралыларда сыгарыла кулланалар. Бар безнең менә күптән инде кулланыла беспилотный платформалар. Аларның тоже операторлар йөртә. Менә безнең гаскәрләр, безнең солдатлар алга киткәндә, аларга боеприпас итмәгән вакытны аларга ибәрәләр беспилотный платформаны боеприпас иткерер өчен. Если менә арада булса раненый, шул ук платформа ул ранены алып чыгала. То есть бу проект буенча без күп кенә солдатны үлемнән алып калабыз. Аңлашылды барһала. Һез ветеран, әлеге вакытта Башкортстанның республика башлыгы Ради Хабиров ветерандар властьның иң якын ярдәмчылары тинегез. Һез бына үзегез ветеран буларак махсус хәрби операция яугирләренә караган социаль ярдәмнәрне файдаланаһызмы? Барлык бүтән өлгөтәннән бар, барсына кулланам. Өлгөтә итәрлек балаларга да, семьяга да, үземә дә, супругага да барсына да итәрлек. Кулланырга, файдаланырга. Безнең бит хәзер бүтән дәүләтләрдә дә, областларда да бар фонд защитников Отечества и бар ассоциация ветеранов СВО. И алар барысы да менә государственный 2 учреждения, алар иң беренче менә һәрбер районда хәзер барлар. Алар барлык менә кем катнашкан СВОда барсына да булышалар. Үзләренә түгел, аларның семьяларына булышып баралар.
Шундай мөмкинлек бар, уның менән файдаланырга кирәк, шулай бит. Шул ук вакытта мына республикабыз башлыгы Башкортстан халкының махсус хәрби операция вакытында күрһәткән каһарманлыгын мәңгеләштерергә, уларга мәңгеләштерергә дигән бурыс куйды. Бына һеҙҙең ҡарамаҡҡа нимә тураһында беҙ әлеге ваҡытта оноторға тейеш түгелбеҙ? Яугирҙарҙың батырлығымы, әллә ошо тылдағы ирекмәндәрҙең, волонтерҙарҙың ҡаһарманлығынмы? Барысында. Безнең бит һәр ваҡыт әйтәләр, алдағы барған солдат кына түгел, безнең тылда күп кеше булыша, сугышны бер кашында җиңеп булмай, безнең тыл булышмаса. Шуңа күрә барысында истәлектә калырга тиеш. Барыһын да иҫләргә тейеш, шулай бит. Самат Рәлисович, бәлки был тапшырыуҙы ҡарағанда һеҙҙең һымаҡ ентекле итеп пилотһыҙ осоу аппараттарының тәғәйенләшен аңлатҡандан һуң ошо һөнәрҙе һайларға теләүселәр булыр. Ниндәй кәңәштәр әйтерһегеҙ? Нисек әҙерләнергә һәм ғөмүмән ниндәй сифаттарға ия булырға кәрәк? Иң беренсе барырга кирәк военкоматка, үзеңнең теләгеңне әйтергә кирәк. И аннары уже башланачак, сиңә барысын аңлатып әйтәчәкләр. Кайда уку була, ничек була, күпне кайда сумма, и бөтен өлготын әйтеп бирәчәкләр. Иң беренче һәрбер теләгән кешенең килүе военкоматка. Иң мөһиме шул. Туган илдә һаҡлау теләге, шулай бит. Һәрбер егет, һәрбер ир кеше безнең илдә үз ватанын саҡларға тиеш. Рәхмәт әңгәмәгеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, махсус хәрби операция ветераны Самат Минсламов һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт, һау булығыҙ.